Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Türlü tübeklerde yaşauşu halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan koy bir vakıgalar hem yangalıklar bilen bu atna damında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Garif isimdeki tiyatrda Qorash Mektebi. Amandam şunda ijadi atmosfera, bütünüsü ijad kişileri, alar seni tınlıylar, senin özünün fikirlerin bilen ortaklaşasın, ideyaların bilen, başkalarının senin şu ideyalarına münasebetini açıklaysın nişiktir. Sufiks, Meskav'nın müzikal türkümü. Ulyanovski'da ilke Sabanto'yu giriledi. Aktuba şehrinde şekşek konkursu. Matur bizeklerge tırıştık indi, şekşekleri bizni, konfitürler bilen, kipken jimişler bilen, şokolat bilen. Abdullah Karif isimdeki yaş tamaşaçı tiyatırı birinci tapkır insenirovka mektebi uyuştura. Qorash Mektebi balalar hem yaşlar için Tatar tilinde yana dramaturgiya eserlerini buldurunu maksat etip koygan. Qatnaşuşlarını garizalar hem essilar aşa ekspertlar saveti saylap aldı. Qorash Mektebi'nin birinci etabında 22 icatçı okudu. Tulurak Elvira Hüsnüddinova söyler. Безнең төшерү төркеме килгәндә катнашучылар бик тырышып, җитди кыяфәт белән нәрсәдер язып утыралар иде. Алар икешәр булып төркемнәргә бүленгән һәм биремнәр үти. Әлеге мезгилдә безгә ике төрле образ эзләп табарга кирәк. Һәм алар бергә ниндидер бер конфликт дип әйтәбез, рус әйткәндә бер бәхәс. Мин 14 яшьлек малай, ул 3 яшьлек минем сеңлем. Һәм без бүлмәдә утырабыз, ул минем янга килеп керә. Безнең шушы көннәрдәге ничектә әни үлгән трагедия мин кабул итә алмыйм. Яшь үсмер һәм ул әйтә, ул яхшы дөньяда, борчылма абый. Син аны каян беләсең? Менә яшьләрең бар бит, кабул итмәүе. Бәләкәй кыз кабул иткән, тынычлан абый, барда яхшы булачак. Юк, тынычландырмый. Менә шушындый конфликтны уйнап, язып, сөйләшеп, теркәп карау әле бу. Ике төрле персонажны аларга, парлы булсын инде, мәсәлән, белка стрелка кебек. Һәм ниндидер аларны бер ситуациягә куярга, һәм аларның максатлары аерылырга тиеш бер-берсеннән. Без алдык Ежик в туманине һәм Том и Джерриның Томын. Сәясәткә киттек бераз. Әзрәк сәясәткә кереп. Шулай менә хәзер шуннан ниндидер диалоглар ясарга тиешбез. Qorash инсценировка мәктәбенең кураторы, драматург, язучы, сценарист, мөгаллим, олылар һәм балалар өчен күпсанлы драматургия лабораторияләре җитәкчесе Анастасия Букреева. Әлбәттә, драматургия кануннары бер, тик һәр авторның үз тәҗрибәсе. Анастасия Букреева да үз программасын төзегән. Моя задача – это раскрыть вот этот вот как бы потенциал, который у человека заложен. То есть у любого, как у любого ребенка есть желание играть, так в принципе мне кажется, что есть у каждого человека желание что-то создавать, сочинять, какую-то историю. И мы сейчас как будто бы в таком немножко интеллектуальном фитнес-зале пытаемся вот эти вот мышцы создать, чтобы потом в случае, например, если кто-то из участников будет писать ту же самую сценировку, потому что цель как бы основная первая это вот это, он мог бы бессознательно уже используя это спокойно, как бы нормально, красиво все это сделать. Блин, нет, только не нашу пачку. Заткнись, нас сейчас должны выбрать. Биремне үтә вакыты узды, һәр төркем үз эше белән таныштыра. Монда көтелмәгән борылышлар да булды, уйга калырлык фәлсәфә, эш катып көлерлек мизгелләр дә бар иде. Ижади кешенең ижади даирәдә булуы әһәмиятле бит инде. Амандам шундый ижади атмосфера, bütünüsü ижад кешеләре, алар сине тыңлыйлар, син үзеңнең фикерләрең белән уртаклашасың, идеяларың белән, башкаларның синең шушы идеяларыңа мөнәсәбәтен ачыклыйсың ничектер. Объектив караш формалаша үзеңнең ижатыңа һәм башкаларның ижатына. Аннан соң мин бит инде мондый мәктәпләргә йөргән кеше барыбер. Һәм алар түләүле була инде гадәттә. Алар кыйммәт тора, 50 меңнән башлап инде. Менә бунда шул бушлай, шундый уку мөмкинлеге булуы, бу бик зур өстенлек минемчә. Монда миңа калса максат менә бу кешеләрнең, килгән кешеләрнең пьеса язарга теләге тур өчен. Чөнки алар теге без пьеса яза белмибез, шуңа күрә язмыйбыз дигән әлен кесәлеккә йөриләр, теге язмыйлар. Булай
қызығып кетіп, бәлки язып та жіберілер, бәлки қызығып кеткеш, оланың китабы да оқыла, законнарын да біле, тиренірек үйренгеш, аның шынлап тұрып пьесасы да келіп шығарған екен. Қараш инсценировка мәктәбенә 22 кеше сайлап алынган. Олар арасында инде танылган шагыйр, журналистлар, режиссерлар, драматург белән бер рәттән студентлар да, яңа гына мәктәпне тәмамлаучылар да бар иде. Әле генә яза башладым. Әле генә беренче сыйныфны тәмамладым. 27-нче татар теле гимназиясендә. Һәм татар телене камилләрәк белү максаты белән менә шунда укыйм. Киләчәктә татар филология факультетында укырга керергә телим. Казанда мөмкинлек бар шундый килергә, укырга, белемнәрне арттырырга ниндидер юнәлештә бигрәк тә без бит инде барыбер редакциядә дә эшлибез, мәсәлән, редакциядә мин үзем шигърият бүлеген алып барам, шул вакытта бар, сирәк булса да инде драма әсәрләрдә укырга туры килә безгә, анда прозада төрлесе бар инде. Бәлки хәзер булмаса да качанда бер шул алган белемнәр кирәге чыгыр, ниндидер спектакльләр үземнең эшлисе килер, яки ниндидер инсценировкалар ясыйсы килер. Монда инде без гомумән теге пьеса язуның, аның теге жанрлары гына да түгел, төрле психологик моментлары, күп нәрсәләрне үзләштерәбез, өйрәнәбез. Анастасия Букреева белән уже таныш идекбез. Һәм мин инде беләдер ничек ул эшли. Без бер лабораториядә катнашкан идек, Нижний Новгородта. Һәм теге бер төркемдә булдык. Һәм мин беләм ул методны, аның нинди методлары, нинди теге структура. Ул теге бик структурный кеше, һәм мин андый структурный кешеләрне бик үзем дә яратам. Һәм инде ниндидер яңалык та булды, һәм ниндидер уже кабатлау да булды. Барыр теге повторение матча ченделәр бит инде. Мен монда да шулай килеп чыкты ул баер. Мин режиссер буларак эшлим. Бу көннәрдә без Анастасия белән яңа ысуллар өйрәндек, импровизациягә яңа уеннар дип әйтим. Алар бик кызык. Теге режиссер һөнәренә дә бик булыша торган яңа ниндидер ачышлар ясалды. Яңа алымнар, буларның барысында эштә мин алырмын дип уйлыйм, чөнки буларның балалар белән дә уйнатып була, актерлар белән дә бик күңелле әйбер килеп чыгарга мөмкин. Кариев исемендәге яшь тамашачы театры балалар һәм үсмерләр өчен иҗат ителгән драматургиягә мохтаҗ. Бигрәк тә татар телле авторлар, классик әсәрләргә татарча инсценировка язучылар кирәк. Проблеманы хәл итү өчен андый иҗатчыларны үзләрендә тәрбияләргә алыналар. Караш мәктәбе 2 телдә алып барыла. Шулай да иң мөһиме, ахырдан һәр катнашучы татар прозасына нигезләнеп, татар телендә инсценировка язырга тиеш. Әлеге бер атна уку белән генә эш бетми билгеле. Җәй дәвамында очрашулар, онлайн укулар каралган. Гомумән мәктәп 3 этаптан тора. Бер атналык интенсив. Монда катнашкан бөтен кешедә ахырдан театр һәм экспертлар советы берлектә әзерләгән әсәрләр исемлеге буенча инсценировкалар ясарга тиеш булачак, шарты шундый. Һәм инде иң яхшы 10 эш икенче этапка сайлап алыначак. Алар онлайн дәвам итәчәкләр укуларын. Бу икенче этап безнең көз көне башланыр дип көтелә, яңа сезон башында инде. Онлайн алар тагын белемнәрен ныгытачаклар. Әйтик, аларга куратор үзенең киңәшләрен биреп барачак. Якынча ноябрьдә финал булыр дип уйлыйбыз. Анда 2 иң яхшы эш сайлап алыначак һәм финалга чыгачак. Шунысы игътибарга лаек, финалга үткән 2 җиңүченең әсәре Татар дәүләт яшь тамашачы театрында куелырга мөмкин. Аларны мәртәбәле драматурглар, тәнкыйтьчеләр, әдәбият галимнәреннән төзелгән экспертлар шурасы һәм Кариев театры сайлап алачак. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Суфикс. Мәскәү шәһәренең музыкаль төркем исеме колакка ятып бетми төсле. Әмма аның солисты, татар музыканты Илдар Шәймәрданов бүгенге заманда бөтен төр уен коралларының да яңгырашын белергә һәм аңларга кирәк дип саный. Бу Мәскәү этногруппасының бер үзенчәлеге дә булып тора. Яшь иҗатчыларны кайда ишетеп була, аларны нәрсә илһамландыра? Алдагы язмадан белербез. Суфикс музыкаль төркеме солисты Илдар Шәймәрданов гаиләсендә музыкага мәхәббәт бала чактан ук тәрбияләнә. Гаилә әгъзаларының күпчелеге музыка коралларында уйнай. Кайвакыт кечкенә квартирник форматында концертларда уздыра торган булганнар. Чыгышы белән Түбән Новгородтан булган әлеге татарлар 93 яшьлек бабаларының татар токмакларын яратып башкарулары белән әле дә горурлана. Аңа кушылып җырлаулары да еш күренеш булган. Кримәле урманнарга, урманнар карасына. Гадәттә фикердәшләр бер-берсе белән очрашып бергә җыела.
Музыкаль мөхиттә дә шулай. Динара Юлдашева үзен тавыш ягыннан тикшерүче дип атай. Җырчы үзен тавыш терапевты итеп тә саный. Бу юкка гына түгел, чөнки кыз фикеренчә, халкыбыз моңнары күңелләрне дәвалый. Татарская культура, она очень богатая, разными проявлениями. Музыка особенно это выражает. Это долгие песни, это древние песни, которые необходимо транслировать в новом виде для нового поколения. Илдар да иҗатына ниндидер яңалык һәм үзенчәлек кертергә теләге белән яши. Мәсәлән, музыкаль бизәлеш өчен Һиндстан, Әрмәнстан, Төркия һәм Мисыр борынгы музыка коралларын куллана. Музыкантларның көйләрендә татар мотивларында ишетәсең. Один из инструментов, самый новый, это ханг. Это железная такая тарелка НЛО. И мы делаем в такой необычной версии. То есть у нас кларнет, ут, арабский, ханг. И вот получается татарская песня, которая обычно звучит в одном как бы исполнении. И тут раз она в таком в нео-формате. Вот, наверное, мы стараемся вот таким образом донести, как-то через себя переплавить и донести татарскую культуру дальше хотя бы таким способом. Җырчы Сати Казанова да Илдарның музыкаль эзләнүләрендә теләктәшлек белдерә. Для меня он больше, чем этнический музыкант. Для меня он музыкант-мистик и человек редкой доброты, чуткости и сердечности. И это действительно такой человек, на который всегда можно положиться. Илдар Шаймарданов һәм суфикс төркеме төрле стильдәге этник көйләр башкарудан башка мөселманнарның дини нәзарәте белән тыгыз хезмәттәшлектә тора. Рамазан чатырында да алар еш кунак. Күптән түгел Илдар Шаймардановның музыка кораллары хәзинәсенә курай да өстәлгән. Музыкант концертларында аның өчен аерым партия язарга да планлаштыра. Ул әлбәттә туган җире, якыннары турында хәтерләтүче көйләр булар. Олия Садыкова, Дина Газалиева, Дмитрий Шилов, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Чыгарылышыбызның икенче өлешендә. Ульяновскида өлкә сабантуй гирләде. Актүбә шәһәрендә шәк-шәк конкурсы. Матур бизәкләргә тырыштык инде, шәк-шәкләребезне, конфитюрлар белән, кипкән җимешләр белән, шоколад белән. Мәгълүм булганча, былтыр Ульяновскида федераль сабантуй узган иде. Быел исә шәһәрнең Җиңү паркында һәм ипподромдагы шул ук мәйданнарда өлкә сабантуй гирләде. Өлкә губернаторы Алексей Русских һәм шәһәр мэры меңләгән кунак катнашында узган бәйрәмгә әзерлек эшләре һәм аның күркәм мизгелләре хакында бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин репортажында. Һәр елдагыча Ульяновскида быелгы сабантуйга да әзерлек эшләре бәйрәмгә чаклы 2-3 ай алдан башланды. Өлкә губернаторы Алексей Русских Милләтләр советы утырышында барлык министрлар катнашында бу бәйрәмгә әзерләнү буенча эш планын һәм 70 кешедән торган оештыру комитетын раслый. Шуңа күрә меңләгән кеше катнашында бәйрәм узачак Җиңү паркында һәм шәһәр ипподромында эшләр дә бер атна алдан башлана. Төбәк җитәкчесе раслаган план буенча һәр министрлык үзенә йөкләгән эшләрне башкара. Бәйрәмне оештыруда ел сайын зур ярдәм күрсәтүче күршеләребез район мәйданчыгында да эш кайный. Икенче көнне сабантуй мәйданчыгында татар җырлары халыкны бәйрәмгә чакырып иртәнге 7-дән үк ишетелә башлады. Ипподромдагы мәйданнарда исә йөзләгән сәүдә ныкталары, ярминкәләр эшли. Гадәттәгечә мәйданның төп кунаклары ул авыл районнардан килүчеләр. Аларның һәрберсе үз утарын куя, аны милли төсмерләр биреп бизи. Татар халык ашлары белән кунакларны сыйлый. Подворьебызда татар милли халкының йортын күрсәтәбез. Фотозоналар ясыйбыз. Национальный блюдолар белән кунакларны каршы алабыз. Плов пешердек, чәк-чәк, пәрәмәчә, өчпочмак, күп нәрсәләр перечислять итәргә невозможно.
Her yıldagıça bıyılgı Saban toyda da rayonlardan kilgen distelegen utarlar işli. Hem lekin bıyılgı Saban toyun tam bir üzünçeligi bıyılmında balalar utarı, balalar meydançığı barıqqa kilir. Balalar için maxsus əzirlənген bu tatar utarının üzəgində motor itib işlənген ağaç yurttıra. Onu uzğan qasırının 70-80 yıllarındağı sıman itib cihazlağanlar, bizəgənlər. Bu künni onu qararga körüşlər tabilarına tügül ülkənlər de baytaq idi. Ey, bu yurtni көргәч, шундый күңелләрем җымшарып китте, әллә нишләп китте. Үземнең бала чагыма кайткан кебек булып киттем. Бик матур. Biz üskəndə şunday sondaklар да күрәйдек, яндыр литрганда күрәйдек, mündərlərimiz də тиккән иде. Хәзер шундый замана бит инде, mündәрне дә күрмибез, сондакны да күрмибез, шифанерка ябабыз да куябыз. Sabilar için əzirlənген boy meydançıqны jığanda şəhərinin 25 balalar bağçası üz kişin qoyğan, eksponatlar getirgen, ota-analar da buluşqan. Все с удовольствием составляли композицию этого дома, потому что это для наших детей. Мы хотим нашим детям передать нашу историю, наши корни, наши традиции. Saban toyğa kilgen ülke gubernatoru Aleksey Ruskih da əlgi tatar utarın şiddəti buzmadı. Onda kirib sotsializm şırındağı tatar yurtu bilə tanışdı. Olaygına da tügül, ol milli rızıqlarını avuz etdi, mətruşkeli şeydəşdi. Əlgi minə bisetkada ülkədə çıqatırgan birdən bir tatar gazetesi ümitke yazılı bara. Sıraşıqal İshaqda nişigrek minə yazılışlar var mı, kilələr mi kişilər? Аллаға шекер, менә biz her yıl sayın gazetebizga yazılı uyuштырабыз. Şunысы шатландыра, әлеге yazılı нуктасыннан кеше bir kaçanda ezilmi. Hem иң сиендергәне шул газета турында гомердә ишетмәгән кешеләр эзләп табып, менә язуыбызны күреп киләләр һәм язылалар. Бұрынғыдан келген Сабан той бәйрәме ул әлі көңіл ашу, қонақ болу, жырлап бейіп еру орнығына түгел. Ул бірге ойнап өскен балашақ дуслар, сыйныфташлар, ауылдашлар белән ұшырашу орныды. Шәфиқ абый белән Рәис абый 1980 елда Әстерханда армияда бірге хезмәт итәләр. 43 елдан соң бүген Сабан тойда беренче тапкыр очрашалар. Карап торасында таныш кебек Диде калган, кеңелде башта калган, синте келмемеден, мен дейін. Сымбір Сабан тойының қадірлі қонағы Татарстанның халық артисті Фирзер Мыртазин да өзінің бала шақ яшілік елларын еске түсірді. Сабан той елік от біле балалары қызығын үзіне бір көре машиналарға, бортқа қызығы жол машина болмайында шабасын орын алыр үшін отларын тәртесі көтәті қойып, анда шалаш шықилі асап, сонда отырып шәй ішіп, қызығы. Қазір өзіне бір түрлі қызық бітенді. Мәне қай современный түрлі артистар халық көре. Әлік бітенді шул өзіміздің район артистлары білен генә өтеді. Быйылғы Сабан тойда Татар милли мәдәни автономиясының һәм шәһәр комбинатларының берсе белән тагын бер уртак проекты тормышка ашты. Хәзер әлеге комбинат Салават, Шүрәле, Былтыр дип аталган туңдырмалар чыгара башлады. Бүген ул беренче тапкыр бәйрәм кунакларына тәкъдим ителде. Жигули атлар чабышында 9 төбәк катнашты. Өлкә автономиясе призына Мәскәүдән килгән Марина Воробьева лаек булды. Татар көрәшендә исә Шардаклы районы Үрән авылыннан Алмаз Хусейновка тиңнәр табылмады. Ульянскидан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Көнбатыш Казакъстанның Актуба шәһәрендә татарлар гөрләтеп яши. Милли якшәмбе мәктәпләре ачканнар, туган телдә концертлар, кичәләр оештыралар, туйларны, бала туйлаларын үткәрәләр, гырыф-гадәтләребезне онытмыйча саклыйлар. Ел сайын Сабан туйларында бик күркәм итеп уздыралар. Быел да Актубәдә гомер итүче милләттәшләребез милли бәйрәм кысаларында иң яхшы чәк-чәк конкурсы һәм баянчылар фестивале оештырганнар. Тулырак Әдилә Төхбәтова. Сабан туй хезмәт бәйрәме, Сабан туй дуслык бәйрәме, Сабан туй һәркемнең көтеп алган изге бәйрәме. Язгы шәшенне тамамлап Сабан туйны каршы алу элекелектән зур вакыйга булып исәпләнгән һәм аны бәйрәм итүгә хәзерлек эшләре алдан алып барылган. Кыш буена хатын-кызларыбыз бәйрәмгә бүләк әзерләгән, теккән, чиккән, яз җитү белән малайлар йомырка, ә егетләр сөлге җыйган. Хәзер заманалар бүген күпкә үзгәрсә дә, борынгыдан ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләргә Актуба татарлары тугры калып, бәйрәмдә халкыбызның ялларын, агыры гадәтләрен күрсәтергә тырышалар. Уже 43 ел инде монда турабыз. Елда киләбез Аллага шөкер, бик күңелле була, рәхмәт. Мин Кукмара районында кал. Татарстаннан. Бу минем кайнапам, бу этнәнеке. Сабан туйлар гөрләп торсын, илебез тыныч булсын.
Татарстаныбыз да тыныш болсын. Бүген Сабантуй бәйрәме елдагыдан тагын да күркәмрәк, күренешләргә бай булуы белән истә калырлык итеп ачылды. Табигать та моңа үзенең кояшлы көне белән теләктәшлек итте. Казакъстанның Сабантуенда, Октябрь шәһәрендә мин беренче тапкыр һәм бик шәп, монда бик күңелле, рәхәт, шундый җылы, үземне өйдә шикелле хис итәм. Быелгы Сабантуй кысаларында традицион спорт ярышларынан тыш, гыр күтәрү, кул күрәшү, шулай ук халык уеннары, ашыкка йомырка салып йөгерү, көендә чиләкләр белән йөгерү һәм батырлар өчен көрәш уздыру тыш. Хатын-кызлар иң тәмле һәм оригиналь бизәлгән чәк-чәк бәйгесендә катнаштылар. Бүгінгі бәйрәмгә менә біз зур Сабантуйга тушындай конкурс оештыргаш кушылдык. Матур бизәкләргә тырыштык инде, чәк-чәкләребезне, конфетюрлар белән, кипкән җимешләр белән, шоколад белән, бизе белән. Мин менә бүген Сабантуй 2023 дигән Сабантуй сөлгесен ясап, кыштилләргә буяулар кушып, чәчәкләр ясап, шулай әзерләп конкурска катнашырга уйладым. Хәзерге вакытта Сабантуйларда нинди генә заманча әйберләр сатмыйлар. Мәсәлән, кулдан килгән материаллардан ясалган фәрештә канатлары. Именно вот эти крылья сделаны из строительной подложки. Белые обычно из этого материала делаются, потому что они легкие, воздушные, и можно применять и в танцы, и везде. Сабантуе бу туганнары һәм дуслары белән очрашу урыны гына түгел, ә биредә оештырылган күргәзмәдә милли әйберләр сатып алу урыны да. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Әктүбә шәһәрендә күп кенә кул эшләре осталары яши. Кемдер милли стильдә уенчыклар бәйли, кемдер хатын-кызлар баш киеме, калфаклар тегү һәм яулыклар шигү белән мавыга. Бүгенге менә Сабантуй бәйрәменә мин алып килдем үз кул эшләре белән ясаган калфаклар, ул хатын-кызлар баш киеме, менә минем башымда кебек, һәм мин алып килдем брошкалар, татар милли әзрәк үрнәкләр булсын һәм киеп йөргәндә әзрәк үзләренең татар милләтеннән икәнен күрсәтә белсен дип алып килдем ясап. Мин үзем менә шундый матур тасвихларны ясыйм һәм бөтен кешегә бүген күрсәтәм, үз эшемне яратып, матур итеп ясыйм. Һәр кешене Сабантуй белән котлыйм. Исәнлек, саулык, бәхет телибез. Узган елда Актүбә өлкәсенең Сабантуй Мәртүк авылында узса, үз чиратында быел алар Актүбәгә килеп, тамашачыларны үз иҗатлары белән сөендерделәр. Моннан тыш бәйрәмгә Көнбатыш Казакъстанның Атырау шәһәре Татуллык татар-башкорт мәдәни үзәге дә кушылды. Әдилә Төхбәтова, Бауырҗан Кәҗәканов, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казакъстан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар җибәргән мәгълүматларыгыз өчен зур рәхмәт. Хатларыгызны, шалтыратуларыгызны игътибарсыз калдырмыйбыз. Милләтебез өчен горур булып, ана телебезне саклап гомер итик. Йорт-җирләрегез имин булсын, хәбәрләшеп яшик, сау булыгыз.